Инде әйткәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы озын вакытлар кеше гомеренә 2 тапкыр туры килә, әгәр дә кеше кечкенә чактан олы яшькә кадәр гыйбадәт кылса. Әгәр дә инде ул пенсияга чыккач кына гыйбадәт кылса, ул бөтенләй туры килмәскә мөмкин. Җәй вакытына шулай бит, кыш көне генә туры килә дә, аннан соң ул 1-2 елдан үлеп тә китә. Пенсияда озак яшәмиләр хәзер. Шуңа күрә инде, мөхтәрәм кардәшләр, инде безнең шушы гомеребез озынрак булган саен һәм шушы озын гомердә гыйбадәт кылган саен, Аллаһ Тәгалә шушы Рамазанның безгә бәрәкәтләрен дә бирә күрә. Менә шуңа күрә инде үзегез аңлаганча, бүген Алла бирса Рамазан ае турында һәм дә ки аның фазиләтләре турында сөйләшербез. Насыйп булса, бөтен Рамазан ае буена шушындый Рамазанның үзенчәлекләре, ураза тоту турында без барыбер сөйләшеп китербез. Бүген иншаллаһ Тәгалә бу аның кереш сүзләре булыр. Икенче атнага инде Алла бирса җомгада күрешкәндә насыйп булса, исән-сау булсак, без Рамазан аенда булабыз. Чөнки әйткәнебезчә, быел Рамазан ае инде керә 5 июнь көнне. 5 июнь көнне кич белән кояш баегач таравих намазы була. Рамазан керә, 6 июнь көнне уразаның 1 көне була. Уразаның 1 көне була. Менә шуңа күрә дә иншаллаһ Тәгалә икенче җомгаларыбыз Рамазан аена туры килә. Мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан аеның ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен шулай бит аңлар өчен безгә ерак китәргә кирәкми. Шушы үзебезнең хәдисләргә, аятләргә генә игътибар итсәк тә, Рамазан ае турында Аллаһ Тәгалә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям күп сөйли. Инде Коръәни Кәримдә шулай бит Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Куръан. Рамазан ае ди, бу айда иңдерелгән Коръән ди. Бу айда иңдерелгән Коръән. Менә шушы Рамазан аеның беренче шулай бит инде дәрәҗәсен күргәнебезчә, Коръән иңгән ай булганга күрә, без аны инде зурлыйбыз. Инде шушы ай, шушы Коръән бу айда иңгән дигән сүз генә дә безгә Рамазанны зурлар өчен җитәр иде. Чөнки безнең өчен, мөхтәрәм кардәшләр, мәсәлән, июнь нәрсәне аңлата? Июнь безгә бер нәрсәне аңлатмый. Июнь шулай бит. Ләкин 24 июнь көнне безнең хатыныбыз туган булса, ул июнь безгә бик күп нәрсәне аңлата. Шулай бит. 24 июнь безгә каюк. Шулай бит инде. Бүләкләр, иртәдән кичкә кадәр чавып бирүләр, сюрпризлар әзерләүләр, аны бит ел саен әле яңа төрлесе кирәк бит аңа, шулай бит. Шуңа күрә дә июнь ае безгә бер нәрсә аңлатмый. Әмма бу айда кемнеңдер туган көне булса аңлатыр иде. Апрель аен үлә-үлә бәйрәм иттек, шулай бит. Ленин туган көн. Шулай бит. Безнең әле шигырьдә бар иде. Октябрьдә туган балаларның Ленин була бабасы дип без сөйлидек. Хәтерлисездерме, юктыр мондый шигырьләрне? Без шулай дип сөйлик. Октябрьдә туган балалар шулай бит инде Ленинның оныклары дип кабул ителә иде. Шуңа күрә без инде аны шулай ук Октябрь революциясе белән бәйләп инде. Ягъни айлар безгә бер нәрсә дә аңлатмый. Ул ниндидер бер вакыйга белән бәйле була. Бу җир йөзендә хәзер иң кадерле әйбер нәрсә дисәләр, ул Коръән. Аллаһның сүзе. Бу җир йөзендә аннан да кадерлерәк әйбер юк. Алтын, көмеш, нефть. Анда шәһәрләр, шулай бит ниндидер зданиялар, я булмаса бизнесманда кешеләр, аларның берсенең дә кадере юк. Бу әйберләр дөньяны җимерүчеләр. Бу әйберләр дөньяны төземиләр, бу әйберләр дөньяны җимерәләр. Алтынны чыгарыр өчен күпме җир казырга кирәк. Нефть чыгарыр өчен күпме җир астына су тутырырга кирәк, пычрак су. Шулай бит, анда ничә пластларны тишә. Ул дөньяны җимерә торган әйберләр бөтенесе дә. Бары тик Коръән генә дөньяны төзекләндерә торган. Бары тик Коръән генә кешенең тормышына мәгънә бирә. Бары тик Коръән генә безгә туры юлны күрсәтә. Без бу дөньяда Коръәнсез нишли алыр идек? Ничек яшәргә икәнен дә белмәс идек. Коръән булмаса, кемдер әйтә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бу дөньядагы әһәмиятен аңлап бетермиләр, шулай бит. Коръәннең әһәмиятен аңлап бетермиләр. Коръән булмаса, бу дөньяда демократия булмас иде. Коръән булмаса, бу дөньяда Европа булмас иде, Америка булмас иде. Коръән булмаса, самолетлар булмас иде, айфоннар булмас иде, бер нәрсә булмас иде. Коръән булмаса, бу дөньяда кеше дә булмас иде. Бөтен кешеләрне күптән яндырып бетергән булырлар иде. Еретик дип, тагын әллә нәрсә дип шулай бит. Һәм башка шундый нәрсәләр белән. Пычраклык, авыру таралыр иде.
iPhone уйлап тапкан кешене сразу накыл. Шулай бит инде. Ул булай да накал инде дәрсең әйткәндә. Хуҗасы шулай бит. Сразу накыл утыртырлар шулай бит iPhone уйлап тапкан кешене. Битте китте. Ислам динендә мөхтәрәм карашлар, буларның бөтенесенә иреклек бирелә. Һәм моңа сәбәпче Коръән. Ул шушы кешеләрнең иреген, безнең яшәешебезнең тәртибен саклап торучы гарант Коръән. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, нәкъ менә шушы айда иңдерелде ул Коръән ди. Коръән худал линнаси ва байинатин минал худа вал фуркан. Кешеләргә туры юлны күрсәтер өчен һәм хидаятны күрсәтер өчен, аңлатыр өчен һәм айырыр өчен. Нәрсәне айырыр өчен? Яхшылыкны начарлыктан айырыр өчен. Менә бу дөньяда безнең фикерләр чуала башласа, без Коръәнгә карыйбыз. Мәсәлән, без йөри шушы җәмгыятьтә без бит ияләшә башлыйбыз кайбер әйберләргә. Ияләшә башлыйбыз, исерекләргә ияләшә башлыйбыз. Шулай бит. Тәмәке татучыларга ияләшә башлыйбыз. Бомышларга ияләшә башлыйбыз. Нормаль күренеш ул безнең өчен. Ришвәткә ияләшәбез. Ләкин Коръәнгә карыйбыз да кире кайтабыз. Юк, бу ярамый икән, бу гынах икән дип, аннан соң яңадан без моны аңлыйбыз. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, ва байинатин минал худа. Ул безгә шушы хидаятны аңлата, начарлыкны яхшылыктан айыра. Менә аның мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан аеның шушыннан ук без беренче дәрәҗәсен шулай бит күрәбез Коръән иңгәнне. Бу айда мөхтәрәм кардәшләр бар Кадер киче. Бу айда бар Кадер киче. Кадер киченең нәрсә икәнен инде без беләбез, әмма ел сайын аны әһәмияткә бирмибез. Ел сайын ул Кадер кичен без эзләмибез, үткәреп җибәрәбез җиңел генә. Чөнки без шулай ияләшкән Кадер киче Рамазан аеның 27нче кичендә булырга тиеш. Шулай бит. Шул көнне без үлеп китеп гыйбадат кылабыз да, калган көнне инде йоклыйбыз, ашыйбыз, анда башка эшләргә биреләбез шулай бит. Әмма Кадер киче ул мөхтәрәм кардәшләр, шуның дәрәҗәдә мөһим әһәмиятле безнең өчен, ул 1000 айдан да хәерлерәк. Ләйләтул Кадри хайрун мин альфи шәһр. Бер кич, бер төн 1000 айдан хәерлерәк. Әгәр дә безгә әйтсәләр, менә эшкә бер көн чыгып керегез, 1000 айлык зарплата аласыз дисәләр, без нишлибез? Серьезно что ли? Серьезно? Алдамыйсыңмы? Шулай бит, качан чыгыйм? Может, бер сутка кирәктер, кичкенә түгелдер, шулай бит. Юк, бер атна торам мин анда, бер атна эшлим, давай, теге. Мин риза, бер атна 1000 айлык булса, шу кич белән эшләп бетерәсең эшеңне. Может, тагын бер эш бардыр, шулай бит. Без әзер. 1000 айлык безгә бирсәләр. Хайрун мин альфи шәһр. 1000 айдан да хәерлерәк. Бу мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бирелгән бүләк. Нишләп? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең кавеме бик әз яши. Без бик әз яшибез, безгә кадәр булган кавемнәр белән. Хәтта шундый риваятләрдә бар, элек кешеләр бөтенләй картаймаган дигән. Яһүдләрдә шундый риваят бар. Шаныргамы, юкмы, моны үзегез карагыз. Ибраһим алейхиссәламгә кадәр кешеләр картаймаган дип алар сөйлиләр. Ягъни кеше билгеле бер яшькә җитә дә картаймый. Үлә ул, яшь килеш үлә, картаймый. Әмма аларның яшьләре меңәрләгән ел була. Муса алейхиссәламның вакытында меңәрләгән ел була, мөхтәрәм кардәшләр. Кеше 100, 500 ел, хәтта 1000 ел яшәүчеләр дә була. Муса алейхиссәлам вакытында әле. Нух алейхиссәлам вакытындагысын әйткәндә юк. Нух алейхиссәлам 950 ел буе дәгъват кыла. 950 ел буе дәгъват кыла. Әле аңанчы күпме яшәгән? Шулай бит. Һәм аннан соң күпме яшәгән? Су басудан соң, туфаннан соң күпме яшәгән? Бер Алла гына белә. 950 ел буе. Без беләбез шундый риваятны да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөйли, Нух алейхиссәлам янына килеп бер хатын кыз әйтә. Минем малаем үлеп китте ди. Малаем бик яшь иде ди. Аңа 300 генә яшь иде ди. 300 генә яшь иде ди. Нух алейхиссәлам аны тынычландыра. Апа ди, борчылма ди. Килер бер халык ди. Алар 60 кына ел яшәрләр ди. Без инде ул шулай бит. Без 60 кына ел яшибез, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм өммәтенә бүләк итеп бирә шушы Кадер кичен. Ул Кадер киченең 1000 айдан да хәерлерәк дигән сүз 83 ел гыйбадәтне алыштыра. 83 ел буе гыйбадәт кылган кебек буласың, әгәр шушы айларда гыйбадәт син кылсаң, шушы кичне тота алсаң. Шуңа күрә дә әлбәттә бу һичшиксез
Рамазан айының дәрәҗәсен күрсәтә торган кич шулай бит. Өченчесе, мөхтәрәм кардәшләр, чыннан да бу Рамазан айы ул рәхмәт айы. Рәхмәт айы. Рамазан 10 көнләп эчелешкә бүленә. Беренче 10 көне шулай бит аның рәхмәт 10 көне. Икенчесе гөнаһлар кечерелү көне, өченче 10 көне тәмуктан котылу 10 көне. Мөхтәрәм кардәшләр, рәхмәт айы дигән сүзне ул нәрсә соң ул Аллаһның рәхмәте? Вот мин понимаю, әгәр дә миңа истән бер фура алтын килеп төшсә, капка төбенә. Шыбыр кыйыла, шулай бит слиткалар. Вот это я понимаю. Ә рәхмәт кыйыла, нәрсә соң ул рәхмәт төшә? Аллаһның рәхмәте төшә. Ну кая соң тотып карап булмый бит шулай бит. Счетка күчереп булмый, карточкага. Нәрсә соң ул рәхмәт? Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен алса кеше, ул бөтен нәрсәне алды дигән сүз. Ул фура белән алтыннар алды, ул хатыннар алды, яхшы иреннәр алды, яхшы балаларны алды, бәрәкәтле гомерне алды, саулык сәламәтлек алды, игелек алды, бөтенесен алды дигән сүз. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен алса. Алтын алса ул алтын гына ул, сәламәтлек сатып ала алмый ул. Рак шул бер фура алтынны Израильгә загоняйтты, шулай бит дәваларга дип тегене кисеп бетерәләр дә, тегеп чыгаралар. Скрытие покажет диләр аны соң. Нәрсә булыр дип. Бетте. Әмма Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен алган кеше, мөхтәрәм кардәшләр, бу бөтен нәрсәне дә ала. Шуңа күрә дә Рамазан айы ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте чиксез бирелә торган ай булып санала. Һәм шуңа күрә дә Гомәр радиллаһу анһу урамда Рамазан айында эчеп йөргән кешеләрне күргәч, шулай дип әйтә торган була. И башың бетсен ди. Говорю тебе, башың бетсен ди. Безнең бит балаларыбыз да бу айда ураза тота, ә син шулай үзеңне шулай исерек килешертәсең ди. Безнең бу айда балаларыбыз да ураза тота ди. Хәтта менә шундый бала да Рамазанның нәрсә икәнен белә ди, ә син олы башың белән Рамазанның нәрсә икәнен аңламыйча йөрисең дип, шушы исереккә Омар радиллаһу анһу әйтә торган була. Шуннан да мөхтәрәм кардәшләр, без кайчагында бит Рамазан айында бераз гаҗәпләнәбез. Кара, бу кеше ничек ашап утыра? Ураза бит, Рамазан бит. Ул теге диндә ызаграк булган саен безгә шаккатмалы ул, шулай бит. Бу кеше ничек аракы эчә икәнен кара әле син моны Рамазан айында. Шулай бит. Әле менә монда туган авылыма килеп керәсең. Хәзер балалар лагере җыйрым монда. Кызлар бөтенесе яулыктан. Шулай бит. Монда бөтенесе түбәтәйдән җырлыйлар. Монда килеп кергәч, син үзеңне бөтенләй мөселман җәмгыятенә эләккән дип күз алдына китерәсең, шулай бит. Теге элекеге революциягә кадәрге вакытларда да шулай булды микән дип күз алдына килә. Ураннан шундый мөселман хатын-кызлары йөри дип, шуның кадәр рәхәт, тыныч күңелдә. Теге башына якка барасы юк бит инде хәзер, шулай бит. Монда бер ыштансыз, монда бер ыштансыз кар күргәч бит, кил башың якка барып җәргә кирәк. Туры карап булмый хәзер. Бу якка карыйсың, бу якка карыйсың, шуңа күрә муен эшли инде мөселманнарның. Я башыңны аска иеп бирисең, шулай бит. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айы җиткәч без гаҗәпләнәбез. Кара әле, күңел чистара бит, шулай бит, паклана. Кара әле нишләп бу кешеләр яулык бәйләмәгән, кара әле нишләп бусы ашый икән, нишләп эчә икән, нишләп уразада түгел икән дип без гаҗәпләнәбез. Менә бу рәхмәт айының ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен безгә күрсәтә. Мөхтәрәм кардәшләр, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, шушы Рамазан айында төннәрен Аллаһ ризалыгы өчен гыйбадәттә үткәргән кешеләр, уяу булган кешеләр ди, бөтен гөнаһлары кечерелгән хәлдә булырлар ди. Ягъни Рамазан айы әле ул тагын йокламый торган ай. Шулай бит. Йокламый торган ай. Без айда йоклап булмый инде, дөресен әйткәндә. Анда хәзер безнең таравих, шулай бит, авызача бездә таравих анда бетә соң гына, сәхәр ашарга бер ярты сәгать, 1 сәгать вакыт кала. Сәхәр ашагач иртәнге намаз инде, шулай бит. Аннан соң шул йокlasаң иртәнге намаздан укыгач төн бетә инде. Төн юк та инде безнең. Без бөтен төнне гыйбадәт кылабыз. Бары тик Россиядә гына мөселманнар Рамазанда төне буе гыйбадәт кылып чыга. Калган илдә алай түгел. Гарәп илендә шулай бит, ул таравиханда укып кайта да, иртәнге намазга кадәр вакыт күп ятып йоклый рәхәтләнеп. Ә без вакыт юк, без төнне буе гыйбадәт кылабыз. Шуңа күрә гарәпләргә бул очратсагыз мактаныгыз. Сез йоклыйсызмы төнлә дип? Без бит төне буе гыйбадәт кылабыз дип мактанырга була. Нинди гарәпләр инде сез, нинди мөселманнар инде сез дигез дип әйтеп. Шуңа күрә Россия халкы, Россия мөселманнары төнне буе гыйбадәт кылып чыга, мөхтәрәм кардәшләр. Әлбәттә, бездән тора торган әйбер түгел шулай бит инде. Но барыбер Аллаһ Тәгалә безгә шундый дәрәҗәне биргән. Чөнки
ястү намазын имам белән укысаң, ярты төн гыйбадәт кылган буласың. Иртәнге намазны җәмәгать белән укысаң, икенче яртысын төннең укыган булып чыгасың. Шуңа күрә ястү һәм иртәнге намазларын җәмәгать белән укыган кеше төне буе гыйбадәт кылган савап ала. Ә безнең әле алай гына түгел, шулай бит болай да төне буе гыйбадәт кылып чыга торган булабыз. Менә шуңа күрә дә бу мөхтәрәм карашлар айларның ни дәрәҗәдә дәрәҗәле икәнен шуннан без күрә алабыз. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә барысына да шушыларның көч-куәт бирсен. Әле эшләргә дә кирәк шулай бит. Бу айларда эшкә дә чыгарга кирәк, нәрсәдә селкенеп йөрергә кирәк инде. Шунда эштә. Ләкин, әлхәмдүлилләһ, теләгән кешегә Аллаһ Тәгалә шулай ук көчен, куәтен, мөмкинчелеген бирүче. Инде иншаллаһ Тәгалә рус телендә дә сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, поздравляю вас всех с приближением месяца Рамазан. И альхамдулилля, что мы дожили до этого дня. Многие наши братья, многие мусульмане до этого дня не дожили. По разным причинам. Кто-то от старости ушел из жизни, кто-то трагический и так далее, где-то войны, где-то что-то, как говорится. Но, естественно, надеемся, что они ушли в мир лучший. Надеемся, что Аллах Тааля их простил. Но, тем не менее, ради вот этих месяцев можно и пожить в этом мире. Ради таких месяцев, как Рамазан. Пророк саллаллаху алейхи говорит, что Аллах Тааля создал людей и избрал из них пророков. И Аллах Тааля создал месяца и избрал из них Рамазан. То есть Рамазан — это лучшие из 12 месяцев, что можно выбрать. Потому что мы знаем, что вот, например, у нас ведь есть даже по нашему календарю 12 месяцев, да, там январь, февраль, март, апрель. Все равно какой-то месяц самый там близкий к человеку. Май, потому что много отдыхаем. Январь, полмесяца отдыхаем. Январь — это вообще благодатный месяц для России, да. Новый год мы ждем вообще, начиная с января уже начинаем ждать Новый год, готовиться к Новому году. А для мусульман есть особый месяц, который они ждут, это месяц Рамазан. Обособленный, отдельный, великий месяц — это Рамазан, он называется султаном всех месяцев. Также, дорогие друзья, этот месяц украшается постом. Мы держим уразу в этом месяце. А пост — ас-саум. Что это такое? Ас-саум — это оставление чего-то. Оставить что-то. Ас-саум — пост. Истинное поклонение, дорогие друзья, истинное поклонение и приверженность к религии, к Аллаху Тааля, можно узнать именно по посту, по уразе. Почему? Можем ли мы что-то оставить ради Аллаха? Из-за искренней веры. Можем что-то оставить. Только из-за искренней любви мы можем чем-то жертвовать и от чего-то отказаться. Если мы кого-то любим, мы отказываемся. Правильно. У нас жены этим пользуются. Я пойду с друзьями на футбол. Жена говорит: а ты меня любишь? Да. Не иди. Все. Ну, куда деваться, да? Получается, ультиматум: пойдешь, значит, не любишь, получается. Отказываешься от жены, идешь на футбол. Да? Отказываешься от футбола. Правильно. Поэтому Аллах Субханаху ва Тааля хочет посмотреть, от чего может отказаться его раб ради Аллаха. И Аллах Тааля сказал: от еды, от питья и от половой близости днем. Ладно, еще не сутки, правильно? Днем. Аллах Тааля сделал удар ниже пояса. Сказал отказаться от всего наслаждения, что есть в этом мире. Например, голодный человек, который не кушал неделю, заходит в салон Мерседеса. Неделю ничего не ел. Ему говорят: мы хотим вам подарить Мерседес AMG, последняя модель, битурбо, фалян фасматан, полный привод, кожа-рожа, люк-мук, все такое. Этот человек говорит: уходи с этим Мерседесом, дай что-нибудь пожрать, правильно? Ему не нужен этот Мерседес, он неделю ничего не ел, он говорит: дай что-нибудь пожрать. Говорит: а можно, говорит, это сиденье снять и сварить?
эту кожу, говорит. Ему самое главное, нужно поесть, понимаете? И Аллах Тааля сделал такой удар. Он сказал: откажись от еды, питья и половой связи. Потому что все, ради чего мы делаем в этом мире, ради этих трех вещей. Ради этих трех вещей. Мы работаем, чтобы вкусно попить, вкусно поесть и уж на какой-нибудь молодой, красивой жениться. Да? Потому что если у тебя еды много, питья много, а красивой молодой нет, зачем такая жизнь нужна она, да? Как пришел один коммунист устраиваться партию. Он говорит: мы тебя хотим взять в партию. Но, чтобы взять тебя в партию, ты должен не курить. Он говорит: ладно. Но это не все, говорит, ты должен не пить. Ну, ладно, говорит. Но у нас, говорит, строго с женщинами. Ты должен жить с женой, с женщинами не гулять. Ну ладно, говорит. А ты готов отдать жизнь за партию? Отдам, говорит, зачем мне такая жизнь нужна? И Аллах Тааля нам тоже сказал: не есть, не пить и в дневное время в половую связь не входить. То есть он сказал: откажись от всего, если ты меня любишь. И мусульманин действительно отказывается даже от халяль еды, от разрешенной еды ради Аллаха в дневное время. Отказывается и говорит: хорошо, о Аллах. И получает удовольствие еще от уразы. Ходит, улыбается, добро делает, садака дает всем, да? И говорит: альхамдулилля, ой, как ураза прошла красиво, хорошо. Вот все так говорят. Никто не приходил ко мне и не говорил: будь проклят эта ураза, да? Никто не говорил. Опять ураза, никто не говорил. Все говорили: альхамдулилля, альхамдулилля. Вот это, дорогие друзья, и есть проявление веры. Поэтому Аллах Субханаху ва Тааля и говорит, что ураза только для меня. В хадисе пророк ﷺ сказал: «Куллю амали ибн Адам ляху илля сиям, фа иннаху ли ва ана аджзи бихи». Каждое дело моего, говорит, раба, это только для него. Кроме, говорит, поста уразы, это для меня, и я буду давать награду за это. Потому что за любое другое деяние мы получаем награду в этом мире. Вот намаз человек читает, Что говорят о нем люди? Вот какую можно награду получить от намаза? Когда человек много читает намаз, по ночам, днем, ходит в мечеть, о нем люди начинают говорить: он очень богобоязненный. То есть он получает авторитет в этом мире. И когда к нему подходят люди, они уже очень уважительно к нему относятся. А когда человек держит много уразу, что о нем говорят? Дохлый. Потому что он худой. Правильно? Все время держит уразу. Он не получает уважения в этом мире. От уразы он ничего не получает в этом мире. Что можно получить от уразы? Что люди тебе скажут, когда ты держишь уразу? А они не видят даже, что ты держишь. Поэтому Аллах Тааля говорит: эта ураза, говорит, предназначена только для меня. Я только вижу его уразу, его отказ от еды, от питья. Только я поэтому даю ему за это вознаграждение. Говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в кудси хадисе. Также пророк, саллаллаху алейхи говорит: «Вассияму джуннатун, ва иза кана яуму саумин ахадикум, фаля ярфут, ва ла ясхаб, фа ин саббаху ахадун, ау каталаху фалякуль инни марун саимун». И поистине, говорит, ураза – это щит, который защищает нас. Защищает от чего? Защищает от грехов. Сама по себе ураза помогает нам не грешить. Опять-таки, да, когда ты голодный, ты уже о каких-то развлечениях, о каких-то грехах особо не думаешь. Да и тем более сама эта ураза напоминает тебе, что у тебя пост. Головой напоминает, что нельзя грешить. Ты сразу же вспоминаешь: подожди, я же в уразе, мне же нельзя, я не буду смотреть, я не буду туда это и так далее. Вот поэтому пророк ﷺ говорит: ураза, говорит, это щит. Если, говорит, кто-то из вас держит уразу, то пусть не враждует ни с кем и не делает грехов. А если против него начнут что-то говорить или нападать на него, то есть нарываются, да? Ссорятся с ним, как бы вызывают его, то он должен говорить: поистине у меня ураза. То есть я пощусь. Он должен говорить: у меня, говорит, ураза. Что значит ураза? Это должно отпугнуть того, кто враждует против него. Потому что враждовать против того, кто держит уразу,
Это значит враждовать против того, кто предал себя Аллаху, и Аллах Тааля его защищает. Если и после этого тот начинает тебе что-то плохое говорить, то этот человек уже заслуживает наказания от Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому если у вас и кто-то начинает вам плохо что-то говорить, скажите: вот это у меня ураза. Или можете так сказать: у меня пока ураза, а вот она закончится. И этот человек будет ждать конца Рамазана и будет надеяться, чтобы Рамазан никогда не закончился. «Валлади нафсу Мухаммадун биядихи». Я клянусь тем, в чьих руках душа Мухаммада, саллаллаху ля халюфу фами ссаими атьябу индаллахи мин рихиль миск. Запах изо рта постящегося приятнее для Аллаха, чем запах мускуса, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Потому что когда держишь уразу, действительно во рту все пересыхает. Конечно же, появляются какие-то запахи изо рта. Это очень актуально, когда ты общаешься, разговариваешь с людьми. Но для Аллаха Тааля этот запах лучше, чем запах любого из благовоний. Там запах изо рта не только появляется из самого рта, правильно? Там несколько причин. Потому что запах может идти еще и из желудка, изнутри. У тебя идет очищение всего этого. Вот поэтому для Аллаха Тааля этот лучший запах, даже если он противен для других людей, и другие люди этого не понимают. «Лиссаими фархатан яфрахухума». У постящегося, говорит, есть две радости. Две радости. Первая радость – «Изе афтара фариха бифитрихи». Если он вечером покушал, а узачте ифтар сделал, то он обрадовался еде, ифтару. Действительно, ураза помогает нам почувствовать наслаждение от еды. Сейчас мы уже давно не чувствуем наслаждения. Вот, например, вы сейчас вспоминаете детство и говорите: в детстве конфеты вкуснее было, мороженое вкуснее, лимонад вкуснее. Сейчас все намного вкуснее, чем тогда. Просто сейчас этого много, и мы едим это каждый день, а тогда это было, когда вот, вспомните, вы каждый день лимонад пили, что ли? Каждый день мороженое ели? Каждый день конфеты ели, что ли? По одной конфете ели. Сейчас мы забиваем уже себе рот. В 90-х годах я посмотрел тогда какой-то французский фильм был. И в этом французском фильме человек пришел из магазина с целым пакетом конфет, шоколадов там всяких, вывалил все на свою кровать и кушает. И когда он кушал, он откусывал сразу половину шоколада. И я смотрел и думал: неужели настанут времена, когда я тоже могу вот так кушать шоколад? Потому что когда был шоколад, мы его как откусывали? Чуть-чуть, да? Чтобы надолго хватило. Чуть-чуть так откусываешь, потом еще ложишь, ждешь пока некоторое время, потом опять растягиваешь удовольствие. Эти времена наступили. Мы откусываем сейчас сразу по пол шоколада. Дети, когда сейчас берут, шоколадную конфету берут, сразу в рот засовывают. У меня до сих пор осталось еще это. Я говорю: зачем он сразу в рот положил? Почему не откусывает? Почему не наслаждается, да? Потому что они это все знают уже. И поэтому Аллах Тааля говорит: я дам вам почувствовать вкус еды. Целый день не кушаешь, а потом уже все вкусно. И финики сушеные вкусно, и вода из-под крана тоже вкусно. Все вкусно оказывается потом. Поэтому человек радуется, когда делает ифтар. Но вторая радость еще большая. وَإِذَا لَقَيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ. Но когда он встретится с Аллахом, Аллах воздаст ему за его уразу, за его пост, и он обрадуется. Это вторая радость. Потому что мы в этом мире, опять-таки повторюсь, да, от уразы что получаем? От людей же одобрения мы не получаем никакого. Когда мы начинали держать уразу в детстве, нам родители даже говорили: зачем ты себя мучаешь? Эй, улам, тотмасаң да ярыйын даны. Так говорили. Зачем по утрам встаешь? Зачем ты харят берешь? Наши родители даже порой не понимали этого, что мы мучаем самих себя. Но когда встретимся с Аллахом Тааля, и мы увидим, за что то, что получаем за уразу, мы скажем: Альхамдулилля. Альхамдулилля, что мы держали. Альхамдулилля, что мы выдержали. Альхамдулилля, что мы этих людей не слушали. Альхамдулилля, мы ведь даже медиков не слушаем. Нам медики говорят: жара, июнь, кровь густеет,
это уже инфаркты, инсульты и так далее, и тому подобное. Без жидкости нельзя. А мы говорим, идите отсюда, да? Пока, во время Рамазана. Пока, потом придем, пока идите. Не говорите нам ничего, мы будем держать уразу, несмотря ни на что. В другом хадисе пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ман лям яда кауля зури валь амаля бихи, фалейса лилляхи хаджатун фи ан ядага тагамаху ва шарабаху». Ураза – это не только голод, это не только жажда и так далее, лишение. Ураза – это еще оставление грехов. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и говорит: если человек не оставил плохие слова и плохие дела, то для Аллаха нет нужды в его оставлении еды и питья. Если он не может вместе с едой и питьем оставить плохие поступки, плохие слова, то Аллах Тааля, говорит, не нуждается в его уразе. Услышав этот хадис, у нас же татары хитрые, они сказали: я не могу не грешить, значит ураза неправильная, зачем мне ее держать? По логике правильно, ведь правильно? По логике правильно. Учителя говорят: вот я, говорит, постоянно ругаюсь на учеников, они постоянно меня бесят. Поэтому, если я буду держать уразу и беситься на них, то какой смысл моей уразе? Логика железная, что ответить, тут вообще не знаешь, что ответить, правильно? Ты говоришь, ну, ярар индересинг какие-то барасам шла. Тут нечего сказать. Но им надо сказать: вы войдите в уразу и посмотрите, как изменится ваше состояние. Захотите ли вы грешить, психовать? Захотите ли вы кидаться на всех? Первые полдня – да. А вторые полдня у вас уже сил не будет. Захотите – не сможете. Захотите – не сможете. Поэтому в уразу надо войти, даже если ты сомневаешься, что будешь грешить, да? Надо войти в уразу. Аллах Тааля сам потом исправит. Ты не думай пока об этом. Ты войди. Ты пока же не держал. Но вот если ты уже вошел в уразу, тогда уже давай теперь следующий этап. Старайся держать себя в руках. Аллах Тааля, иншаллах Тааля, поможет. Также, дорогие друзья, пророк саллаллаху сказал в следующем хадисе: 5 вещей нарушает уразу. 5 вещей. Мы знаем только 3. Кушать, пить и половая связь. Это нарушает уразу. Но пророк саллаллаху сказал, 5 вещей нарушает. Первое – это ложь. Второе – это гайбат. Третье – это клевета, ан-намима. Четвертое – это ложная клятва, аль-ямин аль-кадиба. Но это любое ложное слово. Не только просто там в Аллахе говорить, а если ты соврал, это уже клятва считается. И пятое – ан-назару биш-шахва, посмотреть на женщину с вожделением. Вот эти 5 вещей, говорит, нарушает уразу. Обратите внимание, из этих 5, 4 связаны с языком. 4 связаны с языком. Потому что хоть у тебя в теле сил нет грешить, да, язык-то может грешить. Он же может и гайбат говорить спокойно, да. Ну и глаза, конечно, они же тоже не устают. Ты вроде к женщине подойти не можешь, грех, нельзя, да и сил нет, честно говоря, там, да. А так смотришь с вожделением, уже приятно. Да, уже приятно. Но вот это, говорит, 5 вещей, которые нарушают пост. Опять-таки говорю, если кто-то это сделал во время уразы, потом, у меня пост нарушился, давай пойду кушать. Нет, так нельзя. То есть ты саваб потерял. А если ты еще пойдешь и покушаешь, то ты должен будешь восполнять 60 дней штрафа за то, что покушал в этот день. Поэтому кушать все равно нельзя, нельзя думать, что это нарушено. Это, говорит, про духовную часть уразы говорится. Надо правильно понимать. Вот таким образом, дорогие друзья, иншаллах тааля, у нас будет ураза. И мы более-менее уже, здесь, кто здесь есть, они уже не первый год держат уразу. Поэтому как бы порядок и так далее, все уже более-менее знакомо. В календаре есть, можете потом спросить, не будем как бы на это сейчас особо тратить время, да и время уже заканчивается. Просто скажу, что начало, да, у нас в этом году 5 числа, первый таравих будет. 6 числа у нас уже будет первый день уразы.
В этом году, в этом комплексе мы будем, иншаллах та'аля, делать ифтар на 200 человек, планируется. Поэтому у кого есть желание помочь с этим ифтаром или участвовать в этом ифтаре, пожалуйста, тоже приходите. 200 человек накормить — это тоже не легко, как говорится, да? Все равно это требует каких-то затрат определенных. Также у нас в этом году определена мера заката. Закат, если у человека дома есть 224 тысячи рублей, то и эти деньги полежали у него год, он должен с них заплатить закат. 1/40 часть, 2,5%. Кому их давать? Вы уже знаете. Сюда, да, естественно, сюда приносите. Да. Это дается, то есть бедным. Если вы не знаете факирлерны, бедныйларны, то есть бедняков, то можете в специальные места, где собирают, то есть туда можно отнести. Фитр садака в этом году у нас 100 рублей с бедных, с богатых 600 рублей. Кто такие богатые? Те, которые закат дают. Те, которые дают закат, 600 рублей. Почему такой разброс? Потому что пророк саллаллаху алейхи давал меру пшеницей, ячменем и финиками. Раньше у них разница была небольшая в цене и приблизительно одинаковая была. Но сейчас разница большая. Финики сколько стоят у нас и пшеница сколько стоит. Поэтому 600 рублей их считают уже с финика, а 100 рублей считают с пшеницы. Там еще дешевле получается, у нас дешевле уже куда там 50 рублей человеку дать, да, фитр садакас. Это дается в течение всего Рамазана до гаид намаза. После гаид намаза уже неправильно, надо успеть. Также фидия. Кто не смог продержать уразу по болезни и так далее, тот должен заплатить или накормить бедных за один день одного бедного. Или можно сразу 30 бедных накормить. То есть, поэтому, если у него он не хочет кормить, он может отдать деньгами. 200 рублей за каждый пропущенный день уразы. Получается 6000 рублей в месяц. Вот так. Поэтому это для тех, кто не может держать. По болезни, там, да, по старости. Ну а тот, кто может держать зимой, летом не может. Старики, например, они должны держать зимой. Они уже фидья не платят. Это для тех, кто совсем не может держать. Вот такие, дорогие друзья, есть такие объявления, суммы, так скажем, касающиеся уразы и дней. Ну, иншаллах тааля, пусть Аллах тааля даст нам сил, терпения, пусть Аллах тааля даст возможности крепкого имана, чтобы прошли этот месяц достойно, но и, соответственно, встретили Аллах тааля с принятым поклонением. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.